Bugün uyandık, bizning nide su yo'q edi, qaynar su yo'q edi, salqını da yo'q edi. Әдилә Гайфуллина Фатих Әмирхан урамындагы 13-нче йортта яши. Иртән уянганда өйләрендә инде су беткән булган. 5 литрлы шешә белән су алып керергә туры килде, чөнки чәй кайнатырга да юк иде ди Әдилә. Biz үйгә кайттык, хәзер карыйбыз, су биргәннәр микән? Юк, хәзер су юк әле. Көтәбез. Суны Фатих Әмирхан урамындагы 15-нче йортта яшәүчеләр дә зарыгып көтә. Юынырга да, ашарга пешерергә дә суны җыеп куярга өлгермәдек диялар. Кисәтүче булмаган, югыйсә мондай хәл бу йортларда гадәтигә әйләнеп бара икән. Последний месяц отключили раза 3 воду. Соңгы айда суны 3нче тапкыр үзәләр инде. Без берни эшли алмыйбыз. Иртән турга кранны ачсаң су юк. Ә безгә нишләргә? Эшкә, укырга барасы бар бит. Ашарга да пешереп булмый, бик авыр. Причем на прошлом... Узган атнада монда ремонт эшләре бара иде, шуңа авария кабатланыр дип көтмәдек тә. Өйдә җыелган су юк әлбәттә, чыгып кибеттән сатып алырга туры килде. Су юклыгының сәбәбе билгеле. Фатих Әмирхан һәм Читаев урамнары киселешендә урнашкан турба тишелгән. Су үткәргеч 1994 елда салынган иске диләр. Бу хакта безгә водоканал хезмәткәрләре хәбәр итте. Авария сәбәпле машина юллары су белән тула, нәтиҗәдә 5 күп фатирлы йорт сусыз кала. Якындагы 414-нче балалар бакчасы исә бүген гадәттәгечә эшләде. Коммуналь авария аларга кагылмаган. Мин бу балалар бакчасында эшлим. Бүген бездә су булды, чөнки безнең аерым водоканал балалар бакчага килделәр бөтенесе дә. Фатих Әмирхан урамының Читаев һәм Чистай урамына кадәрге өлешен берничә сәгатькә ябып торалар. Иртән казанлыларга эшкә башка юллар белән барып җитәргә туры килә. Бик күп кенә кеше инде шулай тирәли йөрделәр, ничек чыгабыз дип. В 7 часов выезжаем. Эшкә мен иртәнге җыйда чыктым. Әмирхан урамыннан үтәрлек түгел иде инде. Машина көймәгә әйләнде. 8нче йортта ниһаять йөзеп чыктым моннан. Су ага торды, ката торды. Шулай да аварияны тиз арада юк иткәннәр, юллар чиста. Эшкә 3 бригада һәм 16 техника җәлеп ителә. Проблеманы 3-4 сәгать эчендә шишәләр. Мондый һава торышы вакытында коммуналь аварияләр еш булырга мөмкин. Мәсьәләне контрольдә тотарга кирәклеген узган атнада республика рәисе Рөстәм Миңнеханов та кисәткән иде. На этой неделе в ряде городов, районов республики произошли аварии. Все предприятия должны быть в готовности. И службы ЖКХ, и все эти. Мы быстро должны принимать любые решения по ликвидации аварий. Бу башкаланың Ярулин урамы. Казан энергетика университеты каршындагы юлны да кичә су баса. Сәбәбе шулай ук су үткәргеч челтәрләренең искерүе. Ул 3 метр тирәнлектә ята. Турба эретеп ябыштырылган җиреннән ярыла. Нәтиҗәдә Мулан Руахитов Ярулин урамнарын су баса. Ведутся ремонтно-восстановительные работы. Әлеге юл өлешләрендә хәзер ремонт эшләре бара. Моннан тыш авария Северный бистәсенең Литвинов урамында да теркәлде. Без бу очракларны күзәтүгә алдык. Турбаларны яңарту турында да сөйләшүләрне башларга ниятлибез. Һава торышының үзгәрүчән булу сәбәпле аварияләр шулай ук Казанның 7 җылылык һәм 6 электр энергиясе челтәрләрендә дә килеп чыга. Ләни Бәхти, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.